Быйылгы бәйге башкаларынан ничек айрыла? Монда инде әйтеп китәргә кирәк икәндер, мөгаен, әдәбият йылы уңаеннан шулай ук 8нче номинация барлыгын. Монда бәйгедә барлыгы 8 номинация. Монда укытучылар катнаша алар. Укытучыларына түгел, татар телендә ясалган файдалы интернет проектлар катнаша ала. Әйтик, нинди номинациялар бар? Номинацияларга килгән чагында бу иң беренче чиратта мәктәп укучылары, укытучылар ясаган сайтлар, мәктәп сайтлары, алар инде әлбәттә татар телендә булырга тиеш. Бар тик татар телендә булса. Юк, бездә инде ике дәүләт теле, ул инде татар телендә версиясе булырга мөмкин, татар телендә үз тулысынча эшләтелгән сайт булырга мөмкин. Югары уку йортлары сайтлары кызганычка каршы, менә бездә проблема, без инде бу мәсьәләне дәүләт советы каршында да күтәрдек, әлеге мәсьәләне хәл итәргә кирәк. Югары уку йортларының татар телендә сайтларының версиялары булмау хәзер вакытта бик күпләрне борчый. Чөнки татар телендә югары белем алу, югары уку йортларының сайтлары татар телендә булу инде үзе бер күрсәткеч булып тора. Без инде бу бәйге югары уку йортларында татар телендә сайтларын алып китәргә мөмкин булдыр дип ышанабыз. Менә 5нче белән 1нчесен чагыштырганда, әле 6нчысы булмады, әле 6нчысына чыга гына башладык. Бермә-бер артты сайтлар саны. Безнең инде төрле еллар дәвамында Франциядән да, Америкадан катнашучылар булды. Монда дөньяның кайсы почмагында гына татарлар яшәми, аларның сайтлары катнаша ала әлеге бәйгедә. Мин әйтер идем, дөнья күләмендә әлеге бәйгенең таныла баруын ел-ел, һәм инде әлеге конкурста катнаша торган сайтларның сыйфаты да, аның эчтәлеге дә бик нык арта. Һәм без инде әлеге бәйге аркылы шушы сайтларны үзенә күләп популярлаштыра барабыз. Күп кенә беренче урыннар алган сайтлар хәзер үзләре бик популяр сайтлар. Көненә кайбер сайтларга инде 1000 кеше керә, шундый дәрәҗәдә үстерә алуда без дә катнаша алуга без бик шатбыз. Мәсәлән, беренче урынны алган сайтлар дип әйттегез. Кайсы сайтлар бар, әйтә алмассызмы? Менә Белем җәүһәрләре исеменә булган әйтеп китәргә телим иде. Укытучылар арасында бик танылган Гөлназ Җәлилова сайты, анда хәзер бик актив кулланучылар, укытучылар өчен бик күп материаллар, укучылар өчен материаллар бик күп бара. Әлбәттә, Гүзәлия Тарханова сайты татар телен укыту серләре дип атала. Шулай бик профессиональ ясаган сайт. Саба районыннан Булат Шакиров исемле башлангыч мәктәп укытучысының сайты бик сыйфатлы ясалган. Әлбәттә, безнең беренче урыннар саны арта бара. Анда бик күп кенә гади кешеләр, укытучыларны түгел, балалар ясаган сайтларда урыннар алды, яуладылар. Һәм әлбәттә, без инде максат итеп куябыз, әгәр татар теленнән инде сайт барлыкка килгән икән, ул инде югалып калмасын, күпмедер вакыттан соң онытылмасын, киресенчә үссен, ныгылсын өчен шундый стимуллар булдырырга тырышабыз. Әгәр дә без шушы максатка ирешәбез икән, димәк татар сайтлары арта, татар интернеты арта, үсә, ныгый дигән сүз.